Исәнме? Қазан! İnsanlarmısınız? Гадәттә инде без сәхнәгә һәрвакыт җыен тилемиле киемнәр киеп, тилемиле образларда чыгайдык. Монысында инде матур итеп киенеп чыгыра булдык. Менә костюмнар алдык. Конечно. Чалбарлар, туфлилар. Каратеге триканы салган чечек матурыймы, брат? Менә сәхнәгә чыгасың да кеше куркытасың, сәхнәгә чыгасың да кеше куркытасың син. Ничек куркытам мин кешене? Менә шул хотя бы трикаңны чалбар эченнән киеп чыгырга менә монда. Бераз калынрак булып күренер. Ничек трика кием инде? Трика кигәч иссе була бит ул. Борчылма, сөяк тирләми ул. Мин дә сөяк кенә түгел яме. Ну да, местами сыңгырлары да бар име. Ит тә бар миндә. Тышарасындамы? Дәсәгел миннән көлеш, чыгана миннән көлеш. Башка вакытта матур дип киенеп чык. Ярар, сәхнәгә чыкканбыз икән, үзебезнең төп вазифабызны үтик. Инде шушы концертыбызда кайчандыр күрсәтелгән, ләкин сирәк күрсәтелгән номерларыбыздан күбесенчә инде яңа номерларыбызны да күрсәтергә тырышырбыз, Аллаһ биргән булса. Менә biz бит инде тормыштан алырга тырышабыз. Бүтән күренешләрне, бүтән булган номерларны күзәтеп йөрибез, карап йөрибез, кайда ничегрәк кызык итеп күрсәтеп була икән, кайбер билгеле бер вакыйгаларны, күренешләрне дип. Һәм соңгарда тамашачы да бит инде шундый артистларны тикшерергә ярата бит инде. Кем кая барган, нәрсә эшләгән, ничек ял иткән, бит кем нәрсә алаган, бүләк иткән һәм башкасы теге халык телендә әйткәндә шәйнәргә ярата. Без дә шулай итеп сәхнәгә шәйнәргә дип чыктык артистларны, ләкин без аларның тормышларына кагылмабыз, без аларның мәктәп елларын тикшереп алабыз. Кем 2 алган, кем 5 алган име укыган вакытта шулай. Менә шулай. Кулымда досье, менә кичкенә генә досье, шушы досьега күз салып, без берникадәр артистның мәктәп елларын күзәтеп алырбыз. Давай, брат, кемнән башлыйбыз, әйт. Иң беренче драмада Hi-Fi. Кем ул? Хания Фәрхи. А. Эчтә карап торам анда җүнләй бирем. Давай да әзрәк уллардан китик. Менә Фән Вали Әхмәтов ничек укый икән, брат, мәктәптә? Мин уйлыймча Фәнәви балачактан ук наркобарон булып үскәндер ул. Ничек наркобарон булсын, ул бит танылган җырчы, гармунчы, ул бит халык җырларын бик матур җырлый, брат, алай Бик яхшы шәхес, ләкин бит кыяфәт Аль Капоненыкы. Юк инде аны матур җырда бар ди. Мәкшәшәге ал күрән. Мәкшәшәге кипетерәм. Төреп тарткач мәкшәшәген минем мультфильмнар күрәм. Шулай итеп үскәннәрме, брат? Әлбәттә. Ул вакытта бит телевизорлар булса да дефицит. Видеомагнитофоннар юк. Хәзерге замандагы ноутбуклар, DVD плеерлар бөтенләй хыялда гына. Бала бит ничек тә булса мультфильм карап үсәргә тиеш. Тарткан да караган. Мультфильм бакчада үскән. Әйбәт булган икән. Яра, брат, анда юкмы син досьеңдә Гүзәл Уразова ничек мәктәптә укыган икән? Бар. Гүзәл Уразова тоже мәктәптә тилмереп йөрмәгән дигән менә монда. Да? Брат, ничек аттестат алган соң ул укымыйча? Җае бар икән. Җае бармы ни? Эшләдем, шпаргалка эшләдем, өмметемне үзмәдем, төнне буе эшләдем аны. Тутырдым, бөтен җиргә тутырдым, экзаменда утырдым, физикадан 5 алырга. Эзләдем, шпаргалка эзләдем, кесәләрдән эзләдем, табырмын дип эзләдем, аны түзмәдем. Кая тыкканмын икән? Әллә лифшиктам икән? Ой, мин бит аңгыра икән. Бүгенге экзамен татар теленнән икән. Атна шундый. Кем кылчапты шулай дип укый. Бөтен Казан шулай укый, брат. Әйбәт. Әйдә, брат, анда Айдар Галимов мәктәп елларын ничек үткәргән? Айдар абыйның мәктәп еллары турында бер әйбер дә юк. Ләкин мин Айдар абыйның югары уку йортларында имтихан вакытында профессор биргән сорауга Айдар абыйның ничек итеп җавап биргәнен беләм. Җырлап бирәсең? Җырлап бирәм. Мин авыл баласы, мин авыл баласы, мин авыл баласы, авыл баласы, мин авыл баласы, мин авыл баласы, мин авыл баласы, авыл диванасы. Бишле куйганнар. Уйганнар, ләкин узакка бармаган. Аннары тотылган. Аннарсын тагын бер 2 яшькә генә егетебез бар, шәтеге алар сәхнәгә менә йөгереп чыгалар да бөтен халык тирли башлый. Эссе. Ана апай белән анда. Вот эссе егетләр белән. Күршеседер ул. Күршесе. Или үзе тирләгәне бар. Менә шулар ничегрәк укыганнар икән, брат, Айдар белән Нияз. Эсселәр гаремда кебек укыганнар диелгән. Ничек? Гаремда кебек. Ничек буласың ул гарем? Класста 25 кызга 2 генә малай булганнар. Ух ты. Да? Зато 23 февральгә инде күп зур бүләкләр биргән аларга, име, брат? 23 февральдән соң 8 март килгәнен беләсеңме?
Анысы да бар Мына екен. 8 мартка багышланган җырларны хәзер башкарабыз. Нәрсә эшлик инде хәзер мартның 8-е икән бит бүген. Кайдан акча табыйк барыгызга, класстагы 25 кызга. Атшынан соң айрат белән язу тырышканнар да уйлый башлаганнар. Кемгә бүләк бирергә, кемгә бирмәскә теге шалухан айыра башлаганнар. Ал суга кирәк, Ләйсәнгә кирәк, Гөлназга кирәк, моңа кирәк түгел. Ләйләгә кирәк, Гөлшатка кирәк, Гөлназга кирәк. Ну, Гүлназ тоже страшный син ул. Аңа кирәк түгел. Шулай улаганнармы, брат? 25 кызга бүләк табып кара, 2 малай башың белән. Син дә уларсың. Ну, менә дөресен әйткәндә, ничек кенә мәктәптә укыгандаймы, брат? Мәктәпне яратмасак та, ләкин бит иң күңелле вакытлар шунда үтте, шулай бит. Дөрес. Бушка шаталар. Бушка киендерәләр. Бушка яшисең. Зарплата алып кайтасы юк өйгәйме? Квартплата түлисе юк. Ой, малай. Рәхәт. Самый күңелле вакыты шуның минем уйлавымча теге 1-нче класстан 4-нче класска кадәр була торган яңа ел бәйрәмнәре име, брат? Теге шыршы тирәлек кыш бабайның барагына шанып, кыш бабай килә дип. Әти-әниләрнең балалардан издеваться итеп, балаларын төрле җанварларга киендерүләре име, брат? Точно. Менә сине сер булмаса әйт әле, яңа елга кем булып киендертәләр исә? Сер түгел нәрсә сырнян теге. Әтәч елы буламы, үгез елы буламы, тышкан елы буламы, аждаһамы, еланмы, гел куян итеп киендерәләр. Сине монда кылаклар коялар, койрык коялар, дурак кебек сикереп йөрисең инде бе? Үзең Мине, брат, ел сайын красный шапочка итеп киендерәләр. менә әти-әниләрнең балалардан ничек итеп мыскыл итәләр, менә шунда күренә, шунда беленә инде. Аның бит, брат, даже җыры да бар. Бал маскарадтан әти-әниләрнең ничек кайтулары турында. Киттек җырлыйбыз. Бәйрәменнән соң ата-аналар кышкы юлдан алчып баралар. Бәйрәменнән соң ата-аналар кышкы юлдан алчып баралар. Шак-шак кына алмый калалар, салып алгач ата-аналар, арттан чаба бала-чагалар. Казан гөрләтеп бәйрәм итәйкә. Яңа елны ярата Казан. Менә хөрмәтле дуслар, ничек кенә мәктәп елларын яратмасак да, ничек кенә укырга барасы килмәгән вакытлар булса да, менә хәзер аңлыйсың. Ул иң кадерле, иң газиз, иң күңелле мизгелләр икән. Шуңа күрә әгәр дә залда мәктәп яшендәге тамашачыларыбыз бар икән, нәрсә әйтәсе килә? Яшьлегегезнең кадерен белегез, аны матур итеп, бай итеп, мул итеп, үзегездән соң киләсе буынга мирас итеп калдырырлык итеп үткәреп җибәрергә кирәк. Чөнки яшьлек бер генә бирелә, һәм аның хөрмәт итәргә кирәк, аның кадерен белергә кирәк. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Абри-хабриев! Фәрит Галиев, Рәхмәт бик зур. бик зур рәхмәт.